Мин күйеүгә чыкканда, минем балалар әгәр туса, татарча белерләр, инде җаныкаем дигән. Ярамый икән, белерләр, минем дә бик беләсем килә әйтәм. Чөнки татар гаиләсендә балалар ничек инде татарча белмәсләр, әтиләре татар булуындадыр. Шуңа күрә балалар да татарча беләләр безнең, оныклар да татарча беләләр безнең, аларның балалары да белерләр дип ышанасым килә. Без рус бәйрәмнәрен дә үткәрергә тырышабыз. Бүтән татар бәйрәмнәрен дә үткәрергә тырышабыз. Сабантуйда да катнашабыз, җырлыйбыз да, биебез дә. Туганнар белән аралашканда да, кунакка чакырганда да гел татарча сөйләшергә тырышабыз. Аларның туган телләрендә сөйләшүе, аларга хөрмәт күрсәтү дип уйлыйм мин. Татар теле бик кирәк ул. Мин татар җегетенә күйеүгә чыкмаган булсам да, татар телен өйрәнерем. Чөнки Татарстан Республикасында торып, татар телен белмәү әйбәт түгел дигән сүз. Хәзердәге заманда балаларны татар теленә өйрәтү бик мөһим. Чөнки алар гаиләләрендә татарча бик сөйләшмәйләр, минемчә. Әбиләре татарча белсәләр дә, әниләре татарча сөйләшмәскә тырышалар. Чөнки татар теле мөһим түгел микән дип уйлыйлар, татар теле кирәкмәй микән дип уйлыйлар. Бүтән җирдә русча сөйләшәләр дип әйтәләр миңа. Балаларыгызны ник татарча сөйләшмәйсез дигән сорауларыма. Әбиләр белән развалкада, урамда күрешсәк, бик сөйләшергә тырышам, алар белән гел татарча белән. Балалар бакчасында татар теле өйрәтү бик мөһим дип уйлыйм. Мәктәптә аны өйрәтү дәвам итәргә кирәк.